Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы не дейді? Аларында шундый күп. Карыйк. Чыгарылышыбызны күңелле яңалыктан башлыйк. Россиялеләр мәйетләрне җирләү хезмәтләрендә экономияле башлаганнар. Ни өчен күңелле яңалык дисең? Экономияле алгач, димәк, үлем китемнәр азрак. Финико артыннан чираттагы финанс пирамида Френдекста ябылды. Полицияга кертимчеләрдән беренче шикаятлар китерә башлаганнар. Акылсызларның санын алу башланды. Хәзер чыннан да күңелле яңалык. Җырчы Максимны дәваханәдән чыгарганнар. Ул өлеш хәтерен югалткан, әмма хәзер үз аңында тернәкләнүен өендә дәвам итәчәк. Дәүләт хезмәткәрләрен үзебезнең мессенджерларда аралашырга мәҗбүр итәргә мөмкиннәр. Карале, нинди мессенджерлар турында сүз бара ул? Хәтерлисеңме, бер ара аларны үзебездә җитештерелгән машиналарга утыртмакчылар иделәр. Lada Larguslарга. Шуннан? Соң Lada Largus чынлыкта румын дачы логаны. Димәк, безнекеләр румын WhatsApp-ына күчәчәкләр икән. Акбарс Арена стадионында бүтән туйлар үткәрмәячәкләр. Леонид Слуцкий әйтүенчә, алар аркасында газоннар бозыла һәм бу сорау тиешле дәрәҗәдә хәл ителгән. Шуңа күрә стадионда соңгы туй Талия Миңнуллинаны кабулды дип игълан итәбез. Шаярабыз әлбәттә. Сайлаулар турында күп сөйлиләр. Бу аңлашылады. Аларда 6415 кандидат теркәлгән, бер урынга 14 кеше дәгъва итә ди. Кандидатлар арасында артистлар, җырчылар да бар. Әгәр менә без дә иртәрәк уйлашкан булсак, араларында яңалыклар алып баручылары да булыр иде. Казан ишек алдында электромобильләр өчен зарядка станциясе ясалачак. Менә шул гына җитмәгән иде бит безгә. Шәп бит. Шәббис. КФУ студентлар һәм мөгаллимнәр өчен мәҗбүри вакцинацияләүне гамәлдән чыгардылар. Хәзер бинага ПЦР белешмәсеннән һәм вакцинация узу турындагы QR-кодтан башка да кертәчәкләр, әмма өй эшен барыбер укырга, ясарга кирәк булачак. Рубин Еврокубокның беренче каршылыгында җиңелеп, конференцияләр лигасыннан төшеп калды. Кызганыч, көенеч, хәсрәт. Рубин һөҗүмчесе Деспотовичның да кәефе төшкәндер. Инстаграмда, комментарийләрдә дә кытырталар үзен. Теге матч вакытында РПЛның иң яхшы һөҗүмчесе кайда булды дигән сорауга ул синең әниең белән дип җавап кайтарган. Деспотовичка җәзаны тиз табалар. Рубин Крылья Советов матчына килгән барлык әниләргә билетларны үзе түләячәк ул. Жоржи, икенче юлы Роберт белән дип яз әле, Татарстан спортчылары алтын медальләр өчен федераль бюджеттан түләнәчәк 4 миллион сум акчага өстәп, тагын 4 миллион сум алачак. Тагын икенче Олимпия циклына кадәр 90 мең акча алып барачак. Ярый, киттем пистолет сатып алыйм әле. Нигә? Хәзер инде йөгерүче була алмаячакмын, әмма медальләр өчен атышта көч сынашып карый алам. Атмагыз. Сезгә сөйләнәсе яңалыклар шушылар иде, хөрмәтле караучыларыбыз. Ассаламу алейкум. Киләсе очрашуларга кадәр.